Декабрь башында инвалидлар декадасы старт ала. Татарстанда хәзерге вакытта 300 меңнән артык кеше инвалид булып исәпләнә. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең хукуклары якланганмы, уңайлы мөхит тудырыламы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр аша да белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә тема актуаль. Марсель, иңелек сездән сорап китик әле. Безнең бүгенге җәмгыятьтә инвалидларны борчыган төп проблемалар нинди ул? Иң беренче менә күрмәүчеләр турында әйтәсем килә, төп проблемалар һәм башка инвалидларның бу инде транспорт проблемасы. Әйтик, күрмәүчеләргә башка инвалидларга Казанның бер точкасыннан икенче точкасына бару шактый авырга туры килә. Чөнки безнең метрополитен бик яхшы эшләнгән, әмма ләкин метродан чыгуга безнең инде уңай мөхит бик азая. Һәм инде әйтик, менә шул юнәлтеш плиткалары ул метро янында булса, башка җирләрдә ул куелмаган, һәм шул ук менә светофорлар. Без менә шушы декабрь аенда күрмәүчеләр оешмасында күп чаралар оештырабыз, концертлар, чәй ишүләр. Без халыкны чакырабыз. Менә аларны идән чыгарыр өчен алар менә йөрергә куркалар, чыгарга куркалар. Һәм светофорлар мәсьәләсе дә безгә бик тәм борчый. Бусы икенче мәсьәлә. Светофорларның тавышлары азайтыла, һәм алар күбесе кирәкле җирләрдә куелмый. Башка җир безнең белән килешеп эшләмиләр менә шушы тавышлы светофорларны кую мәсьәләсендә. Менә бу җыелышлар вакытында, шул ук мәсәлән декада кысаларында сезне ишетәләрме? Сезнең мөрәҗәгатьләргә колак салалармы? Без ел сайын эшлибез ачык ишекләр безнең оешмага. Без чакырабыз төрле оешмалардан кунакларны, министерстволардан. Кайберләре киләләр, Аллага шөкер, кайберләре инде күпме чакырсак та килмиләр. Шул ук менә транспорт мәсьәләсендә транспорттан без күпме чакырдык, анда килмиләр. Социаль яклау безгә бик яхшы мөнәсәбәттә тора. Алар безгә һәрвакытта ярдәм итәләр, киләләр. Әле бу күрмәүчеләр мәсьәләсе генә статистикага мөрәҗәгать итсәк, дөрестән дә халыкның якынча 9% бүген инвалид икән. Һәм Россиядә миллионнан артык инвалид теркәлгән, шуның 15 меңе Татарстанда әле балалар. Ригель әфәнде, быел әйтеп китсәгез иде, ничә кеше инвалидлык алды һәм әлеге система да ниндидер үзгәрешләр бармы? Инвалидлык билгеле бик алысыра күп кешегә карала. Менә әйтеп киткәнчә инде безнең Татарстанда 300 меңнән артык инвалид тупланган, шуларның арасында 15 меңгә якыны бала, 14 мең 800 җитеп кирәк инде. Быелга килгәндә 10 айда гына безнең комиссия аркылы 13 меңнән артыграк, 18 яшьтән зуррак кеше инвалид булып каралды, 1400 якын бала инвалид булып каралды. Авырлара килгәндә инде ул өлкән кешеләрдә ул ямамшыш авыруы беренче урында тора, балаларга килгәндә психик авыру беренче урында тора. Һәм нинди система буенча, ниндирәк үзгәрешләр керде хәзер менә инвалидларны ачыклау өчен? Соңгы вакытта безнең хөкүмәттән бик күп безнең хезмәт министрлыгына Россиянең бик күп үзгәрешләр кертелде, яңа карарлар кабул ителде, яңа приказлар барлыкка килде. Әйткәндә менә соңгы 607 хөкүмәт карарында бик күп үзгәрешләр кертелде. Май аенда 19 елның анда килгәндә нинди бик үзгәрешләр дип әйтеп китсәк, ул хәзер инде поликлиника табиблары безгә җибәргәндә инвалидлар кешеләрне, авыру кешеләрне, документларны, бөтен кәгазьләрне үзләре тутырып, инвалид ул кешедән башка безгә үзләре 3 көн эчендә китереп регистр аркылы биреп китәләр. Кешегә килгәндә инде безгә авыру, аңа документларны күтәреп киләсе юк. Тагын икенче үзгәреш ничек менә әйтәләр, паллиатив помощька килгәндә инде паллиатив без анда кешеләргә авыру кешеләр аларда беренче урында тора инде теге ямашыш авырулар. Аларга без 3 көн эчендә уже документлар килгәч, 3 көн эчендә аларны карап, экспертиза үткәреп, аларга бөтен нәрсә кирәк, теге техник
ярдәм чаралары, памперслар кирәк булса инде. Һәм без әле бу көннәрдә сөйләштек, шулай ук диабет буенча да инвалидлык алучылар бардыр. Зөбәйдә ханым, менә без бер яктан бәлки соннар кимесә, инвалидларның соны рәсми рәвештә кимесә, кемдер бәлки шатланыр да. Ләкин монда бит әле төрле факторларны исәпкә алырга кирәктер. Системасы бәлки күпмедер дәрәҗәдә инвалид булучыларны да бәлки инвалид итеп санамыйдыр. Менә монда барысы да камил дип саныйсызмы сез? Мин камил дип санамыйм. Мин моны советлар вакытыннан бирле исем китеп карыйм инде. Ул комиссияләрнең эшләвен, ул стандартларны, аларның нинди күрсәткечләрдән чыгып, инвалидлык төркемнәрен инвалидлык билгеләүләренә. Андагы менә кешеләрне дәвалаган вакытта федераль стандартлар дип әйтәләр бит әле. Менә федераль стандартлар һәрбер кеше аерым бер үзенең организмы, һәрбер кеше аерым дәрәҗәдә авырый, шуларны исәпкә алынмыйча стандарт кысаларына кертеп кешеләрне дәвалау һәм стандарт кысаларына кертеп аларга инвалидлык билгеләү. Менә мин инвалидлык билгеләүнең методикасында иң зур ялгыш дип уйлыйм моны. Кайчан да булса моңа игътибар итәрләрме, юкмы білмим. Менә без советлар вакытын сагынып искә алабыз. Ул вакытта да мин шаккат идем. Ул вакытта яшәрәк булсам да әле. Сугыштан кайткан инвалидлар, кулсыз, аяксыз инвалидларны ел сайын инвалидлык комиссиясына йөртәләр иде. Күз алдына китерә аласызмы? Кул үсеп чыгамы бер ел эчендә? Аяк үсеп чыгамы, киселгән аяк? Ләкин шулай йөртәләр, шул стандартлар кысасына кертәләр иде. Һәм хәзерге көндә онкология авырулар, иң күп инвалидлар онкология авырулар. Мин үзендә шуларның рәтенә керәм. Мин әле ул дәрәҗәдә инвалидлык алган түгел. Минем исем китеп карап йөрим мин аларны. Менә әйтик, бер бигрен алалар кешенең онкология буенча. Ярар, әйбәт кенә Алланың ярдәме белән, дарулар ярдәме белән ул бер бигер белән яшәп маташа инде. Шуннан инде пса дигән күрсәткечләре бар аларның, шул псага карыйлар да инде. Комиссияга килгәннән соң башта 3нче группага төшерәләр, аннан соң бөтенләй группаны алып ташлыйлар. Күз алдына китерегез. Әгәр менә шикелле адвокат булып эшләсә, ул бәлки инвалидлыксыз да яшәр, тормышка яраклаша алыр. Ләкин ул адвокат түгел икән, ул моңа кадәр шофер яки анда ниндидер авыр төзелештә эшләгән кеше була икән, бер бигер белән ул эшләп чыга алачакмы? Ул тормышка үзенең тормышын яраклаштыра алачакмы? Әгәр дә инвалидларның хәлен без җиңеләйтергә уйлыйбыз икән, шул мәсьәләне дә уйларга кирәк. Бу очракта ниндидер җәмәгать оешмалары, безнең депутатлар бу юнәлештә ниндидер камиллек кертү турында эшләргә тиеш дип саныйм. Әле кагаз эше дә шул вакытта күп булырга мөмкин, шул инвалидны алу буенча төрле юлларны узып, кемдер бәлки инде кулда селтәргә мөмкин. Аның кагазына түзәрләр анысы. Кагазына безнең халык игәләнгән инде ул кагаз буенча авызга кагаз тотып чавып бирергә эт шикелле бер җирдән икенче җиргә иткәләнеп типкәнәне. Социаль яклау бүлек җитәкчесе дә бар, Алсу ханым. Менә дөрестән дә хәлләр шулаймы? Һәм бүген менә инвалидлык алу буенча да ниндирәк проблемалар белән очрашырга туры килә? Мин чыннан да килешәм. Зөбәйдә апа белән, чөнки шундый моңзарлар белән безгә дә мөрәҗәгать итәләр кешеләр. Бик күп кенә айлар уза, кеше инвалид кагазын кулга алганчы. Соңыннан инде алганнан соң мен уйлыйм инде аның хәтле зур проблемалары юктыр дип, чөнки ул вакытта инде ул кеше безгә килеп җиткән була. Һәм бездә инде реабилитациядә тәртиптә дип уйлыйм, зур чиратларда юк реабилитация узыр өчен. Балаларга чират гомумән юк. Аллага шөкер, килү белән үзләре теләгән вакытта сразу терлекләндерү үзәкләренә җибәрәбез. Олорак кеше була икән, ул вакытта терлекләндерү үзәкләре ул теләгән терлекләндерү үзәгендә чират әз генә була икән, без аларга тәкъдим итәбез терлекләндерү бүлекчәсенә барырга. Мәсәлән, менә безнең үзебездә дә районда бар андый бүлекчә, безгә Казаннардан да киләләр, бүтән районнардан да киләләр. 15 көнлек менә шушы реабилитацияны. Яңадан инде Марселха да җавап бирәсем килә минем, доступная среда буенча. Действительно проблемалар бар, юк түгел, но аларны инде шишергә тырышабыз дип әйтергә кирәк, чөнки 11нче елдан бирле федераль программа эшли, 909 объект бүгенге көндә республикада инде адаптирован булып санала. Булып санала, чынлыкта кешеләр куллана микән бу объектлар? Мәсәлән, шул ук инвалидлык коляскасында кирип, тулайым өйдән чыгып, кеше ярдәменнән башка гына, мәсәлән, шул оешмаларга барып җитү мөмкинлеге бармы? Өр-яңа объектлар, алар чыннан да инде 100% адаптированы. Менә иске биналарны, аларны яраклаштырырга авыррак, анда инде хотя бы беренче этажга хәтле адаптированы итеп ясыйлар.
Бу программа дәвам итә. 2нче елга инде яңадан республикада 12 объект кергән. Яңадан безнең бар частный объектлар дип әйтик инде. Алар тоже контрольда тора, аларны инде прокуратураларда тикшереп тора гомумән, чөнки шушы объектның хуҗасы барыбер шушы закон кысаларына туры китергә тиеш үзенең Ләкин алга объектын. китеш бар микән? Гөлгенә, сез дә бик еш әлеге темага мөрәҗәгать итәсез, шахсан үзегез дә үзегезнең геройларыгыз белән очрашасыз. Менә хәзер нәрсә борчый алар? Дөрестән дә кагазда барысы да матур, барысы да менә тәртиптә кебек күренә. Чынлыкта да шулай микән бу? Менә безгә хәбәрләшеп торам мин, андый кызлар белән дә аралашам, физик мөмкинлеге шикле менә Ал Суханым Балтачтан булгач, Балтачтан безгә Чулпан Габделганиева дигән физик мөмкинлеге шикле туташ белән сөйләшеп торабыз. Ул бик актив, ул кайда нәрсә күрә, шуны язып бара. Ул һәрвакыт әйтә, менә безнең Балтачта тәртипкә килде инде ди. Чынлап торып та районда бер шундый түрәләрне селкетә торган кеше булса, ул бәлки җайга салына да торгандыр. Менә безгә дә аның хаты килгән иде ватаным Татарстанга. Ул ярышларга барган җирендә уңайлы мөхит таба алмый икән, язып җибәрә, интернетта яза, түрәләргә дә җибәрә. Кемдер колак сала, кемдер юк инде. Менә шул безнең бу минем уйлавымча физик мөмкинлеге шикле кешеләрне без аны бөтенләй гади кеше генә берни эшләтми, аны инде дәүләт кайгыртырга тиеш, һәм түрәләр кайгыртырга тиеш. Менә мин дә фикерләрне ишеттем. Инвалидлык бирелгән икән, анысы инде бирелә, тиеш булгач бирелә. Менә минем уйлап торам, шундый бер фикер әйтәсем килә. Элек менә инвалидность дигән сүздән куркалар иде. 2000нче еллар башында минем үземнең якын кешемә инвалидлык бирделәр. Ул бармас өчен шушы менә Сибирский трактта урнашкан бинага бармас өчен нишләргә белми, алмыйм ди. Без аны көчкә тиеш бит инде дип алып бардык. Хәзер кеше андый бердән читенсенми. Менә чын инвалидлар да бар, чын түгелләре дә очрап тора, хәбәрләр дә бар бит бу хакта. Кеше курыкмый. Курыкмый һәм моның турында хәбәрдар булыр өчен декада кысаларында нинди тагын чаралар булачак, бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну тас тапшыруы без бүген инвалидлар декадасы хакында да фикер алышабыз. Рима ханым, без әйткән идек, менә тапшыру алдыннан гына сөйләштек. Дөрестән дә менә бу декада кысаларында гына түгел, ел әйләнәсендә әлеге эшне алып барырга кирәк дип. Ярдәм фонды моның белән шөгыльләнә, ниндирәк эшләр алып барыла ел дәвамында һәм ни өчен менә бу берничә көн белән генә шикләнеп калырга ярамый һәм аннары соңда җитди эш алып барырга кирәк дип саныйсыз? Менә бу сорауга җавап биргәнче мин Гөлгенәнең фикерен дәвам итәсем килә. Менә инвалид дигән сүз чыкты бит инде монда, әйме? Менә Марселдә минем белән килешер, алар үзләренә алай дип мөрәҗәгать иткәнне яратмыйлар дип әйтик, әйме? Менә Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондында алып бара торган эшчәнлек тә менә инвалид булмаган кешегә бүлеп карау юк. Һәрберсе безнең кебек үк кешеләр. Һәрберсе безнең кебек үк тулыканлы тормыш яшәргә тели. Декада белән генә шикләнергә һич тә ярамый. Чөнки алар безнең кебек тулыканлы тормыш белән яшәргә тели. Шулай ук иләнешәсләре килә, укыйсылары килә, белем аласылары килә, дәваланасылары килә, балалар апкайтасылары килә. Шулай бит, алар да безнең кебек үк. Ләкин алардан нидер бер органы гына юк дип. Һәм алар шулай яшиләр дә. Менә мин Алар кушылып шулай- кына әйтәм сезгә, алар чынлап та шулай яшиләр. Менә безнең район примерында гына әйтәм инде, менә Чулпан турында сүз чыкты. Бездә алар бик күп һәм бөтенесе дә бик актив. Фикердәш клубы мәсәлән безнең 15 ел инде яши һәм анда һәрберсе, анда 30дан артык кеше безнең ул фикердәш клубында. Алар һәрберсе шундай актив. Менә гаилә корган гаиләләр бездә бик күп. Парлы икесе дә менә мөмкинлекләре шикле кешеләр, алар бездә инде 10 пар, шулай дип әйтәбез. Алар бездә 10 пар, инде аларның балалары үсеп җитте, алар балалар да кайта. Яңадан инде бар бездә менә гаилә коручылар, үзе беренче группа булса да, аның белән янәшә дә, аның иптәше, таза сау сәламәт кеше булып, аңа ярдәм итүче парлар бик күп бездә. Шуңа минем нәрсә әйтәсем килә, Чулпан дип әйтеп киттегез бит, әмма Гөлгенә әйтте, сез әйттегез. Ул да безнең курсларда төнләнеп узган кеше. Һәм без аның күрдек, бик иҗатчан икәнен. Һәм менә Ярдәм фонды алып барган эшкә тагын тукталасым килә. Без берничә юнәлештә эш алып барабыз, күрмәүчеләр, начар күрүчеләр белән, ишетмәүчеләр белән. Без аларны күрәбез, аларны күреп гыйбрәт алабыз һәм аңлыйбыз. Моңа шудан аңлап килгән инде аны.
Көн сайын алар действительно рәхмәт әйтергә кирәк, чөнки алар турында бөтен кеше белә инде республикада монда бик кешеләр әйбәт үзләре генә эш түгел, әле эшлиләр. җәмгыять та бәлки күпмедер дәрәҗәдә моңа әзер булырга тиештер. Монда бит әле күп кенә мәсьәләләр дөрестән дә кешеләрнең кабул итеп бетермәвендәдер. Марсель, менә сез мондый кыенлыклар белән кичерәсез. Мәсәлән, тормышта башка кешеләр сезнең гадәти булмаганнан аерып караучыларны. Әйтәсе килә, менә шушы күрмәүчеләрне дә, инвалидларны да үзләреннән дә тора бит. Менә мин инвалид дип, бу өйдә яту ул бернинди яхшылыкка китерми. Менә монда минем әйтәсем килә, ИПРА бар, индивидуаль социаль реабилитация программасы. Менә шушы программа ул тулайланып тора, анда аны өстәп торалар. Ә безнең күрмәүчеләр, әйтик, инвалидлар, менә шушы ИПРАны узарга куркалар. Ни өчен куркалар икән? Ә менә алар куркалар, безнең группабызны алырлар дип. Чөнки аларның ниндидер менә шушы курку хисе калган, белмим, Бу хисне бетерергә әле, Ригель әфәнде. Моның өчен, мәсәлән, шәхси реабилитация курсларын үткәннән соң алырга мөмкиннәрме? Аның өчен. Инвалидисне бирәләр беренче тапкыр килгәндәме, икенче тапкыр килгәндәме. Приказ буенча 1 елга бирелә. 1 елга биргәч, 1 ел вакыт үткәч, ул 1 елдан соң туктый. Яңадан үтәргә кирәк барысы. Тагын үтәргә кирәк. Тагын Бу һәр очракта кагыла. Һәр очракта түгел, төрле авыру төрлечә. Менә әйтәм, менә күзгә әйтәм, менә бер пример кебек. 1 елдан соң үткәч, ул бетә, аны бер кеше алмый. Аны 1 елга бирелгән, ул бетә. Аннан соң аны карап, килгәч, шул реабилитация программасыннан карап, эшләр эшләнгән, бөтен нәрсә үткәрелгәнме, бөтен нәрсә килгәнме, файдасы булганмы карап, тагын 1 елга озынайталар. Или группаны көчәйтәләр, или әзрәк түбәнрәккә төшәләр. Үз авырулары бетә торган авырулар түгел, алар аннан куркырга тиеш түгел инде. Ансы яңашлар. Менә группаны алалар, группаны алу дигән сүзне алалар. Теге кемгә бирә? Мәңгелеккә. И тикшерү вакытында табылса, или ул документларын дөрес китермәгән, алдап китереп чыккан, или больница ятмаган, или шуны башка шу шартта гына алына группа. Булай елдан бирелә, авыру белән карап, кайберсен сразу мәңгелеккә бирелә. Менә әйтеп киттегез, диабет алулар, балалар турында әйттегез, яңа үзгәрешләр аларга элек 14-кә хәтле бирелә, беренче тапкыр килгәндә, хәзер 18 яшькә хәтле бирелә, беренче тапкыр килгәндә сразу беренчедән 18 яшькә хәтле балаларны. Күп авырулар менә һәр яңа тагын безнең 2020 ел 1 январь яңа приказ кабул ителде, без аны эшли башлыйбыз. Анда күп авыруларны үзгәрешләр кертелде, яңа булган авырулар өстәлде. Бик зур приказ, анда язылган нинди авыруга, нинди группа, ничә елга, ничә тапкырга бирелә. Димәк, әле монда хәзер инвалидларның саны тагын да артып китәргә мөмкин 20 ел башыннан. Ул ничәгә кирәк? Артып китү нәрсә бармы? Менә күбәйтәр планнары бар, артыкка ярамый, төшерергә ярамый, бер нинди планда юк. Кемгә ул тиеш, аларга барсына бирелә. Менә һәр нәрсә кемгә 1 елга бирергә тиеш, кемгә мәңгелеккә бирергә тиеш, кемгә 18 яшькә тиеш, ул барсына бирелә. Менә Кемгә стандарт белән бирергә тиеш. кемгәдер бирергә, мысына бирмәскә, бу авыру буенча план тулды бирмәскә, анда приказ да юк, анда кара да юк, анда указ да юк. Менә кемгә килгән, кемгә ни күп кеше уйлый, менә ул 2 тапкыр больницага авыртып чыгып яттымы, ул уже инвалидларга тиеш. Дип уже аның башында әйтеп киттеләр, мин инвалид уже, мен 2 тапкыр авыртып яттым. Ул дөрес түгел. Инвалидность авыру буенча бирелми. Инвалидность буенча ул авыру аңа нинди кимчелекләр кертә. Ул менә авырткандан соң менә әйтеп киттегез, бире. Ул 7 критерий бар. Ул 7 критерий, ул үзен йөри аламы, укый аламы, эшли аламы, үзен ориентироваться итәме, шул критерий нәрсәсен нитә кимчетә ул авыру. Шу шартына бирелә. Авыруны безнең сәламәтлек министрлыгы шөгыльләнә, диде давалый. Дәвалау бетереп кешене уже башка дәвалада бетә икән өмет. Ил белән нәрсә кишкешне кимчелекләтә, ул йөри алмый, анда аян кискәч, колын кискәч эшләй алмый. Шу шакта инвалидларны хөкүмәт әзрәк биреп, дитәне шуннан гына шутлана. Суд эшләренә мөрәҗәгать итәләр микән Зөбәйдә ханым, менә инвалидлык алу буенча ниндидер каршылыклы яклар туганы булдымы? Кодексы буенча һәм федераль законнар нигезендә, әгәр дә кеше комиссия үткәннән соң ул комиссияның карары белән риза түгел икән, ул суд аша бәхәс яша ала. Бүгенге көндә гомуми тенденция шундый инде, без бар, әлбәттә бар, пенсия фонды белән дә, комиссия белән дә, минем үземнең шәхси практикамда андый нәрсә юк. Ләкин шулай итеп, ниндидер уңай нәтиҗәгә ирешүчеләр бар. Ләкин дәүләт кесәсеннән чыгарга тиешле акча турында сүз бар икән, бу вакытта суд практикасында әлбәттә күп очракта инде шул күзлектән чыгыбрак карый. Аны күз йомып булмаганга сер түгел ул.
Ләкин инде чиктән ашкан ниндидер карарлар була икән инде күзгә күренеп торган андыйлары белән дә очрашырга туры килә. Ул чиратта әлбәттә судлар бу кешенең хокукларын торгызалар һәм ул турыда аның законлы нигезе бар. Һәм дәүләт тарафыннан ярдәм җитәрлек микән? Рима, сез менә әлеге мәсьәлә белән инде шөгыльләнә торган кеше буларак әйтә аласызмы? Менә барлык яктан да алар инде тәкъмин ителә һәм күп очракта аларның проблемаларын дәүләт тә хәл итәргә тырыша дип. Беләсезме, мин сез бу сорауга җавап нәрсә дип әйтеп кенә әйтә алам. Менә безнең фонд инде 2000 еллар башыннан эшли. Һәм менә без соңгы 2 елда 2 грант иттек, дәүләт ярдәме безгә булды дип әйтик инде, әйме? Бу безгә нәрсә мөмкинлекләр бирә, шушы безнең программаларыбызны тагын да кызыклырак итәргә, күбрәк кешеләр чакырырга һәм төрле яклап терлекләндерергә дип әйтик. Алмаз, балакай менә сөйлисез, күңелле әлбәттә, сезнең эшегез бик файдалы эш. Ләкин сезнең фондыгызга килеп, кызыклы итеп программалар үткәреп, мероприятиеләр, чаралар үткәреп бирү өчен инвалидның тормышын, шартының нормаль булуы кирәк, аның сәламәтлегенең нормаль хәлгә килүе кирәк иң беренче. Дәүләтнең ярдәме турында сүз сөйләгәндә кызыклы итеп артистлар белән очрашуны түгел, иң беренче чиратта бушка тиешле булган даруларның алу мөмкинлеген киңәйтү. Бу турыда программада күрсәтелгән 2021 елга кадәр диелгән программада һәм бу турыда әлбәттә без өметләнәбез. Бәлки дәүләт тулысы белән борылыр дип изе белән һәм шулай ук менә техник чаралар турында әйтеп узылды. Шулай бит. Шул кадәр менә өеннән чыгып китеп бер үзе социаль органнарга яки башка оешмаларга йөрерлек итеп, шундый креслолар белән тәэмин итү, инвалид креслолары, шул ук памперслар вак мәсьәлә түгел, булдыра алмаган кешегә. Монда дәүләт тарафыннан иң башта менә шундый база ясарга кирәк. Аннан соң гына инде безнең ярдәм фондлары белән, мәрхәмәтле кешеләр белән бергәләп шушы чараларны үткәрүне карарга кирәк. Шул нигездә генә алар сезнең фондыгызга барып җитә алмыйлар, сезнең концертларыгызга барып җитә алмыйлар, әгәр дә дәүләт ясамаса. Материаль һәм рухи мәсьәләләрне берләштерергә кирәк. Бәйләнеп барырга тиеш. Иң беренче чиратта материаль. Минем беләсезме, бик килешеп бетмәдем мин Зөбәйдә ханым белән. Ни өчен килешмәдем? Дәүләт дип кенә караган өчен әзрәк кенә килешеп бетмим. Әлбәттә дәүләт кайгыртырга тиеш, әмма ләкин физик мөмкинлеге кешенең үзеннән күбәйбер тора. Мин соңгы елларда алар белән бик актив аралашам һәм күрәм. Чынлап торып та безнең кызларыбыз, менә Лилия Сәләхетдинованың алыйк, кияүгә чыкты, Аллага шөкер, әйме. Татарстан энҗесе дигән конкурс үткәрәләр. Заграденова Гөлнара дигән кыз башлап йөри. Ничә ел рәттән бара инде ул. Алар сәхнәгә менәләр, алар шибәр ханымнар кебек шибәрлек бәйгесе булмаса да үзләрен күрсәтәләр, җырлыйлар. Шундый рухланып китәләр. Ничкә билдә катнашалар. Миләүшә Зарипова катнаша. Монда башка төрлерәк мәсьәлә турында, монда башка төрле, монда материал, дарулар белән тәэмин итү турында да бара. Аннан соң сезнең конкурсларыгыз Мөмкинме? Монда кызыклы дигәндә бердә концерт турында сүз бармый. Алар Алар мәсәлән кайберләре Сабар районыннан килде бер ханым, 60 яшендә иде. Мин беренче тапкыр монда килгәч театрга бардым диде. Монда бит психолог ярдәмдә, медицина ярдәмендә. Алланың рәхмәте белән эшләгәнгә рәхмәт сезгә. Мин әйтәм, беренчел бу очракта материаль база дим, матди база дим. Аннан соң сезнең эшләр китә инде. Шулай бергәләнеп барырга тиеш. Ә материал базаны мәрхәмәтле кешеләр белән, мәрхәмәтле түрәләр белән һәм дәүләтебезнең кайгыртуы белән генә булдырырга була. Димәк, Алсу ханым, инвалидларның тормышын җиңел итүдә менә сезнеңчә нәрсә тотынырга тиеш? Сезне дә аңладым, әйме? Бу яктан мин аңладым, бик дөрес фикер, чөнки бар шундый инвалидлар идән дә чыга алмый торганнар. Долгосрочный уход дигән программаларда барлыкка килде хәзер, әйме? Игә барып та хезмәт күрсәтәбез андый инвалидларга. Чыннан да проблема бар техник средстволар белән тәэмин итүдә. Электрон чиратында һәм поставкалар буенча менә әзрәк узаграк көтәсе була, дөрес фикер. Әйтәсе килә, менә шушы электрон, во-первых, поставкалар буенча безнең бар гомуми инвалидлар, аларга әйтик, машина да бирәләр. Мин теге хос белән әйтмим, Аллага шөкер, бирсеннәр, машиналар да бирсеннәр. Менә күрмәүчеләр өчен бары тик бик аз, хәтта компьютерда без хәзерге хәтле яза алмыйбыз бу переченьгә. Ни өчен кертмиләр бу анларны исемлеккә? Чөнки ул тиеш түгел. Менә бәлки менә сез әйтә алырсыз бит, ничек? Бу техник средстволарны яза инде безнең МС комиссиясе. Обеспечениесе бара безнең фонд социального страхования аркылы, безнең аркылы түгел. Мин беләм инде безгә просто инвалидлар килә, мөрәҗәгать итәләр. Шуннан беләм, шунда әзрәк чират бар икәнен. Язылышы буенча бәлки сез әйтеп китерсез.
Yok, etip duram bir стройка sıradan kelip çıga. Ел сайын etip gittiniz almaz үзгәрештә кертеп тора bütün карарларга. Bir 2 елдагына инде менә техник средства, особенно менә килгәндә начар күрүче кешеләргә күп яңа керттеләр, анда телевизорда керттеләр, телетекасы яңа керттеләр, тагын күп ниләр керттеләр. Аны менә нәрсә әйтәсе килә инде теге менә безгә шу сорау килгәндә, сезнең беренче сорау килгәндә безгә ел сайын килеп кешенең максаты аны инвалид икәнен подтверждать итәргә кирәкми. Анда түгел, дөрес аңламыйсыз. Безгә килеп менә шул әйтеп китте, алмаз реабилитация нәрсәсен дөресленгәнме, дөрес бирелгәнме? Может, ул арада бер эшне тагын үзгәрсә кертергән, яңа белән кертергәндер. Ә кешегә мәңгелеккә биреп җибәрсәң, кеше башка килми. Менә шул нәрсәкә бар икән дә, ал үзгәреп тора, паста яңа берләр бер нәрсә алынмы, яңа өстәлеп тора. Тормыш бит бара, техник үзгәреп тора. Алар килү авыру кеше инвалид кеше ул былай да больницага бара. Аңа килсәң, кагазы монда ничек кенә булмасын, хәл ителәсе мәсьәләләр әле алар бездә күп. Һәм тормышта да мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең шикләре азрак булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.